Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лия Шафигуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Яқны һәркем сакларга тиеш. Әлмәттә икенче шимал кабул итү пунктлары ачылды. Экологлар Әлмәтләрне нәрсәгә өнди? Күркәм бәйрәм. Әлмәттә яшәүче тыл хезмәтчәнен 90 яшьлек юбилей белән кутладылар. Юбиляр кемнәрдән кутлаулар кабул итте? Иң мөһиме җиңү түгел. Зәйдә Татарстан кроссы спорт ветераннарын һәм хәвәскәрләрне җыйды. Стадионда йөгерешкә ничә волонтер кушылды. Әлмәттә сыр урларга яратучы барлыкка килгән. Җинаятьнең 4 эпизодын Ират соңгы 6 ай эчендә башкарган. Тулаем алганда эш материаллары буенча гаепләнүче 6000 сумнан артык зыян китергән. Иратка 40 000 сум штраф һәм 1 елга ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Судебное заседание является открытым, продолжается рассмотрение уголовного дела. Хөкем ителүчеләр эскәмиясендә элек 8 тапкыр хөкем ителгән Ират. Ул кайчандыр вак әйберләр машина урлауларда тотылган булган. Җинаятьләр шәһәрнең 4 төрле кибетендә кылынган. Ират гаебен тулысынча таный һәм үкенүен әйтә. Китерелгән зыянны капларга әзер. Ул 6793 сум тәшкил итә. Гаепләнүченең никадәр үкенүе соңгы сүзендә билгеле булачак. Әлегә ул йомшартучы шартларга өметләнә. Әлмәтле өйләнгән, 2 бала тәрбияли, дәванисем исә авырый. Шуңа күрә гаилә әбиләрендә яши. Гаепләнүче йомшак һәм ярым каты сыр сортларын һәм Сөләйман балыгын өстен күрә. Тикшерү материалларында күрсәтелгән ризыкларны ул өенә алып кайта торган булган. Кочагында кесәсенә 1 килограммга якын продукция сыйган. Хөкем ителүдән тыш тәмамлыкның наркотикларга бәйлелеге дә бар икән. Әлмәт белән беррәттән охшаш эшләрне Леногорск судында тикшерә. Бер эпизод өчен җәза 40 000 сумга кадәр штраф һәм 1 елга ирегеннән мәхрүм итүне күздә тотам. Әгәр хөкем ителүче өчен бу беренче җинаять булса, Ират шартлы срок яки мәҗбүри эш белән генә котылып калыр иде. Суд тикшерү ахырына якынлашты. Барлык шаһидлар да сораштырылды һәм хәзер яклар фикер алышуга әзерләнә алсын өчен суд тәнәфес алды. Баулылар Үзәк район хастаханәсе янындагы парковка урыннарының җитәрлек булмавыннан зарлана. Хәзер ул 30 машина өчен каралган. Мәсьәләне хәл итеп буламы һәм башкарма комитет нәрсә тәкъдим итә? Светлана Королева Урыстамак авылында яши. Аңа еш кына Баулы Үзәк район хастаханәсенә килергә туры килә. Ләкин шундый һәр сәфәр саен ул хастаханә янында машина кую проблемасы белән очраша. Светлана бу мәсьәләне социаль челтәрләрдә күп тапкырлар күтәреп караган, шәһәр хакимиятенә дә мөрәҗәгать иткән. Энгельс урамы 68-нче йортта яшәүче Ольга Шкинова сүзләренчә, хастаханә территориясендә урын җитмәү сәбәпле күп кенә автомобильчеләр үз машиналарын әлеге йорт ишеге алдына куя. Биредә еш үтеп йөрүче транспорт сәбәпле балаларны уйнарга чыгарып җибәрү куркыныч ди ханым. Хастаханә янында урнашкан парковка 30 машина өчен генә каралган. Ул муниципаль исәпләнә. Әмма хастаханәгә машиналар байтак килә һәм еш кына транспорт чараларын кую урыннары медицина учреждениесе каршында гына җитми. Район хастаханәсенә килүчеләр үзләренең транспорт чараларын даруханә янына да куя. ЮХИДИ хезмәткәрләре сүзләренчә, алар дөрес тукталмаган автомобильләрне алып китәргә мәҗбүр. Еш кына халык үз машиналарын инвалидлар өчен каралган урыннарга куя. Эвакуаторга автомобильләр дә шул сәбәплеләгә. Машиналарны Энгельс урамында Ленин урамы белән кисешкән урынга кадәр калдырырга мөмкин. Транспорт чарасын шулай ук нефть оешмасы каршына урман янындагы трасса һәм шәһәр бассейны янына да кую рөхсәт ителә. Мөрәҗәгать итүчеләр парковканы хастаханә территориясендә дәүләт даруханәсе янында киңәйтергә тәкъдим итә. Парковканы киңәйтү мөмкинлеге турында мәсьәлә җир участогы муниципалитетка тапшырылганнан соң күтәреләчәк. Әлмәттә 69 яшьле хатын-кызны эзлиләр. 13 сентябрьдән Дания Абзалиеваның кайда булуы билгеле түгел. Ханымның буе 152 см, уртача гәүдәле, кара коңгырт чәчле, күзләре соры яшел төстә. Ул чәчәкле шәмәхә курткадан, шакмак бизәкле яки кара чалбардан, ак кроссовкалардан булырга тиеш. Әлмәттә яшәүче тагын бер кешене эзләү дәвам итә. 20 августтан Альберт Мусин элемтәгә чыкмый. 50 яшьлек Ират Түбән Кама районының Кама аланы бистәсендә юкка чыккан. Аның буе 70 см, уртача гәүдәле, кара чәчле, коңгырт күзле. Кара курткам, зәңгәр су ак күлмәк, зәңгәр джинсы, кара итек кигән. Эзләүчеләр әлеге кешеләрне күргән яисә алар турында ни дә булса белгән һәркемгә мөрәҗәгать итә. Лиза Алерт отрядының кайнар линиясенә шалтыратуга сорала. Мәгълүмат тәүлек буена кабул ителә. Ә менә Азнакайдан Әлфис Хаҗиевны эзләү төгәлләнде. 5 июньдә югалган Ират исән-сау табылды. 10 сентябрьдә узган музыкаль ярым-марафон Сакчыл Әлмәт 2 фестивале белән дәвам итте. Ул яшьләр үзәге каршындагы мәйданда узды. Шәһәрнең төп урамында икенче шимал кабул итү пунктлары ачылды. Экологлар Әлмәтләрне нәрсәгә өнди? Браслетик покажите, пожалуйста. Все. Спасибо за участие.
Әлмәт халкы беренче беләзекләрне музыкаль ярымарафонда катнашкан өчен алган, икенчесе макулатура, иске техникум яки батареялар тапшырганнан соң бирелде. Каюмовлар гаиләсе макулатураны 4 килограммга якын туплаган. Кирәк булмаган кәгазьләрне өйнең һәр почмагыннан диярлек җыйганнар. 2 яшел беләзеккә ия булганнарны призлар, антистресс уенчыгы көтте. 25 минут эчендә генә дә экологлар шундый 200-дән артык бүләк өләшкән. Эко-фестиваль Әлмәттә беренче тапкыр оештырыла. Аның бурычы халыкның игътибарын экология мәсьәләләренә җәлеп итү, аеруча балаларны тирә-юньгә сакчыл карарга, чүпне билгеле бер урынга ташларга өйрәтергә тырышалар. Моннан тыш фестивальдә музыкаль ярым-марафончы алдынгыларын һәм актив җанатарларны бүләкләделәр. Иң-иңнәр исемлегенә мәктәпләр, мәгариф учреждениеләре, тостлар керде. Тавыш бирүдә 546 йөгерүче катнашты. Җиңүчеләргә бүләкләрне Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов тапшырды. Детская музыкальная школа номер 3. Школа номер 7. Бу көнне яшьләр үзәге каршындагы мәйданда шулай ук китапханәгә китаплар тапшырырга һәм эко-мастер-класслардан үсентү тартырга мөмкин иде. Тамашачылар өчен шәһәр артистлары һәм иҗат коллективлары чыгыш ясады. Зәй районында татар галиме, табиб, тарихчы Таҗетдин Ялчыгылга багышланган уникаль чишмә ачылды. Традицион республика фәнни-гамәли конференциясе дә аңа багышланды. Зәй районында истәлекле шәхесләргә зур хөрмәт белән карыйлар. Танылган тарихчылар, фикер ияләре арасында Зәй төбәге өчен аеруча кадерлесе Таҗетдин Ялчыгыл. Аның хөрмәтенә биредә фәнни-гамәли конференцияләр уза. Танылган татар галиме, мөгаллим, табиб, тарихчы Таҗетдин Ялчыгыл истәлегенә багышланган 9-нчы республика фәнни-гамәли конференциясе быел төзекләндерелгән Хәзрәт чишмәсен ачудан башланды. Кунаклар авыл зиратында Ялчыгыл нәселен искә алды, дуга кылды. Имәнле баш авылында безнең көннәргә кадәр сакланып калган Таҗетдин Ялчыгыл каберендә дә булдылар. Җирле мәдәният йортында узган конференциядә катнашучылар галим тормышына һәм иҗатына багышланган экспозицияләр белән танышты. Үз халкының тарихын һәм гореф-гадәтләрен саклаган авыл мәдәният йортлары хезмәткәрләре дә сәнгать һәм һөнәрчелек үрнәкләре, шифалы шәйләр һәм төнәтмәләр, китаплар, тартмалар, түбәтәйләр һәм калфаклардан торган эчтәлекле күргәзмәләр тәкъдим итте. Фәнни-гамәли конференциягә Татарстан Республикасы Президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды башкарма директоры Нурия Хашимова, Татарстан Республикасы Диния нәзарәтенең баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та килгән иде. Конференциядә Таҗетдин Ялчыгыл нәселе вәкилләре дә катнашты. Тыл хезмәтчәне һәм хезмәт ветераны Зилә Нурәхмәтова 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бөгелмәдә туган кызның бала чагы авыр сугыш елларына туры килә. Сугыштан соң Чупай авылында чит тел укытучысы, соңрак Әлмәт башкарма комитетында исәпкә алу инспекторы, статистика идарәсендә икътисадчы булып эшли. А сегодня, конечно, был юбилей, и мы отметили немножко громче. 18 сентябрьдә тыл хезмәтчәне Зилә Нурәхмәтовага 90 яшь тулды. Ел сайын ул туган көнен якыннары белән бәйрәм итә. Ә быел аңа бүләкләр һәм котлаулар белән шәһәр башкарма комитеты, ветераннар советы, социаль яклау идарәсе һәм дәүләт статистикасы җирле бүлеге вәкилләре дә килде. Анда ул 30 елдан артык эшләгән. Радости вам, домашнего уюта вам и вашим близким. Глава Альмейского муниципального района Тимур Ильич Нугуманов, вот от него открыточку, Зиля Паяна, модематур сызгешешке. Зилә апа Бөгелмәдә гаиләдә беренче бала булып туа. Әтисе сугышка китү белән һәлак була. Кыз әнисенә 2 кечкенә әнәсен үстергә ярдәм итә. Бала чак турында искә алу авыр ди ул. О, onun турында сөйләсәм не могу. Зилә Хәмидулла кызым хәзерге буынга бер генә теләк җиткерәм. Сугыш афәтен күрмичәм, аяз күпләр астында тыныч кына яшәргә насыйп булсын ди ул. Бер гасыр чамасы яшәгән әбинең шиге юк. Тормыштан иң мөһиме ныклы сәламәтлек һәм дус тату гаилә. Сугыштан соң Зилә Нурәхмәтова Бигәштә пионер вожатый, Чупайда чит тел укытучысы булып эшлим. Соңрак Әлмәт районы башкарма комитетында һәм статистика идарәсендә хезмәт куям. Зилә Хәмидулла кызы 1941-1945 елларда Бөек Ватан сугышында фидакар хезмәте өчен һәм җиңү өчен медальләре белән бүләкләнгән. Зәйләр Татарстан кроссы 2022-гә чыкты. Шәһәр стадионында 2000-нән артык спорт сөюче җыелды. Тулырак киләсе сюжетта.
Зе Татарстан кроссы 2022 республика масса күләм ярышлары кысаларында үткәрелгән спорт акциясына кушылды. Чара гадәттәгечә бик күпләрне берләштерде. Аның төп максаты җиңү түгел, ә катнашу. Шуңа күрә кросста нәниләр, спорт ветераннары, һөнәри спортчылар, хәвәскәрләр барысы да йөгерде. Старт Зе 2 һәм Тынычлык микрорайоннары стадионнарында бирелде. Төп узыш исә Энергия стадионында үтте. Днем кросса Татарстана, кросса России! Бу көнне 2000-нән артык зәйле йөгерде. Ярышларда гадәттәгечә иң кечкенә спортчылар, балалар бакчасына йөрүче нәниләр башлап җибәрде. Быел акция кысаларында хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында шәхси, ә мәктәп укучылары арасында команда ярышлары үтте. Стартка барысыдан оешма вәкилләре, пенсионерлар активы, студентлар һәм сәламәт яшәүне сайлаучылар чыкты. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.